Бүйік жеңүнең 72 еллыгы якынлашкан сайын ветераннар сафы кими бара. Районда бүген нибары 34 сугыш ветераны исәпләнә. Шуларның берсе Югары Ярке авылында матур гомер кичерүче Риза Хәкимов. 30 гыйнвар көнне Риза Хожгали улына 90 яшь тулды. Бу көнне юбилярны олы юбилей белән котларга муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәертдинов, район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов килде. Юбилярга Россия президенты Владимир Путинның котлау хаты район хакимиятенең махсус пешерелгән күчтәнәче тапшырылды. От имени президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина примите искренние поздравления с юбилеем. Вы принадлежите к легендарному поколению победителей и созидателей, которое с честью прошло через тяжелейшие испытания военного времени, восстановило страну, создало тот фундамент, который служит нам и сегодня. Ваш жизненный путь, любовь к родине, сопричастность к ее судьбе является достойным примером для молодежи и для всех нас. Желаю вам доброго здоровья, бодрости духа и всего наилучшего. Иләкшидә авылында туып үскән, сугышның ачысын төчесен татыган, сугыштан соң туган колхозында счетовод, соңрак төрле эшләр башкарган, лаеклы ялга чыккачта 2 ел ветераннарның авыл советы каршындагы оешмасы рәисе вазифасын үтәгән. Туган Бишхора авыл биләмәсендә үз средстволарны 3 стелла ясаткан. Бөек ватан сугышының 70, районның оештырылуына 80 ел тулуга багышлап язган "Сез һәрвакыт безнең йөрәк түрендә" исемле китап авторы. Районда үткән һәр чараның бизәге булган, җиңүне якынайткан яугирнең тиңдәшсез батырлыгы, тормыш юлы, яшәеше һәр беребез өчен үрнәк. 44 елның ноябрендә армиягә алынып сугыш чорында бит инде. Уннан Чкалов өлкәсендә Калтубановка дигән станциядә военный лагерь. Без снайперский школада булдык. Шунда 6 ай укыганнан соң сугыш бетте, безне сугышка әзерләгәннәр инде китәргә. Шуна бер атна туктап торып, яңадан тоже юлга чыгардылар. Кая барганны белмәдек инде без. Ул нигә Востокка булды. Монголияга барып кирдек. Анда запыттан килгән шәхсләргә пополнение итеп безне итләрендә алдылар. Шуннан соң 3 ай Монголиядә сугышка әзерлек дәвары үттек. Аннан мин башта автоматчик булып сугышта катнашу башланды уже. Соңыннан bir ay сугыш чорында 3-4 төрле хезмәт булды. Авиасигнальщик, телефонист, коммутаторщик. Шулай итеп сугыш беткәч, яңадан мирный жизнь башланды бит инде, армия хезмәте дәвам итте. Партартурга чаклы барып җиттек. Партартурда 6 ел хезмәт иткәндә снайпер школасы укырга туры килде, ел ярым. Аны бетергәч, үзем снайпер дидем менә. Авиа юк. Радиотелеграфистлар школасы ел ярым укыттылар. Шуннан үзем укыта башладым инде 1-2 елдан соң. 2 выпуск булды. Радиотелеграфистлар укытып чыгардык инде. Звание старший сержант булды. Командир отделения, начальник радиостанции. Зур станция түгелендә. 2 коробка, берсе 8 килалы, берсе 11 килалы. Старшийга 8 килалысы, 11 килалысы младшийга, шуның белән. Шундай хезмәттә үтелде 6 ел. Сугыштан соң гына барлыгы 7 ел хезмәт итәргә туры килде. Менә әлдә исән-имин яшәү. Үземнең
56 ел бергә яшәгән тормыш иптәшем 9 елда вафат булды. Шуннан соң мин районнан, үзебезнең район үзәгеннән квартир бирделәр. Сугышчыларга бирелә торган квартир алып, анда килеп тора башладым. Шуннан бер үземә бик кыен булгач, дус ишләр, агай-инеләр миңа тормыш иптәш эзләп таптылар. Менә ул Роза апагыз булды. Аның белән хәзер 4 ел яшәп ятабыз. Шуннан дәүләтебезгә һәм район җитәкчеләренә рәхмәтем бик зур. Пенсияны мул итеп бирәләр. Квартирда алдым бит инде. Шуннан мероприятиеләргә чакырып торалар. Төрлесенә мин актив кына йөрим, чакырган җиргә бармай калган юк. Рәхмәт барысы өчен дә. Әлеге яшәвемә дә канәгатьмен. Рәхмәт барысы өчен дә барыгызга да, илебез башлыкларына, район башлыкларына, гаиләмә зур рәхмәтлемен. Без дә районда олы ихтирам казанган, яшәү рәвеше белән күпләргә үрнәк булган сугыш һәм хезмәт ветераны Риза ага Хәкимовны 90 яшьлек зур юбилей белән котлыйбыз. Сәламәтлек, җан тынычлыгы, тормыш иптәше Роза Мөхәммәдуллин кызы белән Ходай биргән гомерегезне бер кайгысыз, балалар кадер хөрмәтендә, аныклар куанычында, тигез, озын, шатлыклы гомер кичерүегезне теләп калабыз. Ойгөл Муллаянова, Ишат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.